Bizim teatrımızda indi eksperimentlar, яңа спектакльләр, репетициялар devam итә. Хәзергесе мизгелләрдә, хәзергесе вакытта без татар халкының милли каһарманы, ләкин шуңа да карамастан тормышта гади, эшкерсез, акыллы, ярдәмчел, җаваплы кеше Муса Җәлилгә багышланган шундый спектаклебезнең репетициялары devam итә. Миңа шундый шәхсән миңа зур вазифа йөкләнде. Ни өчен дигәндә, нәкъ менә Муса Җәлилнең образын халыкка җиткерү вазифасы миңа йөкләнде. Театр музыка Җәлил дип исемләнгән проектта барлыгы 15 җыр башкарыла оркестрга кушылып, һәм әлеге җырларны 3 өлешкә бүләргә була. Беренче өлештә инде романслар, җырлар башкарыла. Үткән гасыр романслары, җырлары. Икенче өлештә Рөстәм Яхинның Моабит дәфтәре дип исемләнгән циклы башкарыла. Ул 5 җырдан тора барлыгы. Һәм 3нче өлештә инде тәмамлап, менә әле яңа гына күптән түгел генә язылган Миләүшә Хайруллинаның Муса Моабит дип исемләнгән циклын башкарабыз. Ни барлыгы әйтеп үткәнемчә 15 җыр, барысы да оркестр белән Мусага багышлап, аның иҗатын яктыртылган ниндидер мөһим сүзләр яңгырый. Мин чын мәгънәсендә бик дулкынланам, кавышыйм, ләкин шуңа да карамастан моңа бик җаваплы карарга тырышам. Алла бирсә, май аенда без шушы кешенең тормышын, иҗатын, аның кылган гамәлләрен, батырлыгын халыкка, бигрәк тә хәзерге яшь буынга ишеттерергә biz тиешбез. Муса Җәлил турында шушындый концерт программа эшлибез икән, без аның герой ягына түгел, кеше буларак нинди булган ул, шул турыда да искә алып китәргә тиешбез. Чөнки безнең халкыбыз аның бала чага турында һәм инде үткәне турында белергә тиеш. Бу кичәнең сценарий авторы буларак мин күбрәк шуңа игътибар иттем. Аның герой ягын түгел, күбрәк кеше буларак ул нинди булган, бәләкәй чактан нинди булган, беренче язылган шигырьләре турында, шул турыда бәян итәргә тырыштык. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып.